Исән саулармысыз, мәйданлар? Эфирда ашыктан ашык тапшыруы. Һәм бездә бүген кунакта Татарстанның халык артисты, 600-дән артык җырлар авторы һәм инде Россия күләм авторлар хукукын яклау бүлегенең Татарстандагы киңәшчесе Зөфәр Хәйретдинов. Исәннәрмесез? Сәммәсез. Зөфәр абый, менә без яшьләр сезне беләбез инде олпат, олы артист итеп. Элекеге язмаларында күрәбез, ләкин минем сезнең ниндирәк кеше булды икән, ничек бүгенге дәрәҗәгә барып җитте икәнегезне беләсем килә. Бала чактан ук теге артист булам дип үскән кеше түгел. Бу бер. Икенче